Тормыш шулай құрылған. Бүтінләй таянысы қалған өлкәндәр еш кына социаль хезмәткәрләр ярдәменә мохтаҗ. Ә инде уларның һөнәри байрамы киңрәк мәгънәгә ия. Хезмәт, мәшгульлек һәм халыкны социаль яклау министрлыгы системаһында бүген 13 мең кеше эшләй. Алдагы шәмбе тармак вәкилләре һөнәри байрамын билдәләй. Тантана сак кына иртәрәк оештырылды. Башкортостандагы социаль хезмәтләндерү системаһында быел 2 ләтә байрам. Социаль хезмәтләндерү буенча Өфе губернаһы бүлеге оешмаһы бынан 95 ел элек июнь айында барлыкка килгән. Бүгенге министрлык карамагында эшләүче 13 мең кешенең 3100 социаль хезмәткәрләр. 5-6 елда марафондар үткәрәбез. Шул марафондарның йыелган акчаһын әз доходлы семьяларга ярдәм итәбез. Бигрәк тә әз доходлы халык күбрәк безгә мөрәҗәгать итә. Күптәрдә башкаса барар йөре булмау ниндәйдер эшкә яшәп ятырга мәҗбүр итәдер. Әмма социаль яклау системаһында социаль хезмәткәрләр арасында бундайлар кирәктер. Впервые в стране мы создали систему трудоустройства населения. Без илдә беренчеләрдән булып халык мәшгульлеге, демографик хәлне яхшырту программаларын эшләнек. СССР заманында кабул ителгән бу программаларның гамәле озайтылды. Бүгенге министрлык ошо яхшы тәҗрибә нигезендә уңышлы эшләй. Это не только в России. Тантанага йыелучыларда хөкүмәт премьер-министры урынбасары Лилия Гумәрова котлана. Тап һездин тырышлык аркасында йөзләрчә кеше эш таба. Гаиләләр хакланып кала, мохтаҗ балалар яшәр урынлы була. Өлкәннәр хәстәрлекле куллардан ярдәм ала тине, изге эш өчен рәхмәт белдереп, Лилия Салават кызы. Хезмәт һәм социаль яклау министры Ленара Иванова фикеренчә, министрлыктың нигезе хаклап калынды. Социаль яклау эшендә өзеклектәр юк. Соңгы 10 елдагы туктаусыз барган үзгәрешләр кешеләр язмышын катмарлаштырманы. Байрам тантанаһында социаль яклау учреждениесенең иң яхшы хезмәткәре конкурсының номинация җиңүчеләре бүләкләнде. Ришат Мендияров, Расул Шаһимердәнов һәм Азат Петров, Башкортстан юлдаш телевидениесы.